Татар халык театры Бөгелмәнең нәкъ уртасында шәһәребезнең символы булган, үзенең миллилеге, җыйнаклыгы, матурлыгы белән аерылып торган тарихи бинада эш итә. Әлеге бинаның түбәсендә урнаштырылган минбәр шәһәребезнең гербында бизи. 2001 елдан башлап биредә татар мәдәният үзәге халыкка хезмәт итә башлады. Шуны да әйтергә кирәк, республикабызда татар мәдәният үзәге дип аталган 2 генә бина бар. Аның берсе мәркәзебез Казанда, икенчесе Чал Бөгелмә шәһәрендә. Милли үзәкне Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, режиссер Флора Әхмәтвәли кызы Шәрипова җитәкли. Ул татар халык театрын оештырып та җибәрүче. Театр бит ул тормышның көзгесе. Менә һәрбер театрның, һәрбер алган спектакльнең эштәлегендә безнең тормыш рәвешебез. Анда комедия да бар, анда драма да бар, анда шатлык та бар, анда күз яшьләре дә бар, анда сөенеч тә бар, анда бәхет тә бар, анда мәхәббәт тә бар. Һәм менә шуны без халыкка җиткереп, халыкның рәхмәтен алабыз. Бөгелмәнең халык театры 3 төркемнән, инсаният өлкәннәр төркеме, төп төркем һәм толпар яшьләр төркеменнән тора. Халыкның талантын, рухи дөньясын, дәрәҗәсен билгели торган театр сәнгате милләтебезнең казанышы һәм бөгелмәлеләрнең горурлыгы. Ул оешуның беренче елларыннан ук республика күләм театр фестивальләрендә катнашып, җиңүчеләр рәтенә баса. Ел саен дәрәҗәле урыннарга лаек булып тора. Тарих битләренә күз салсаң, әлеге коллективның шишмә башында торган артистлары әле дә сәхнә түрендә. Мәдәният үзәгендә 8 ел эшләсәм, шуның 6 елы инде театрда. Һәм инде һәрбер спектакль сайын инде без бер гаилә булып барабыз, театр гаиләсе. Театр үзенә тарта, җәлеп итә, кеше белән эшләргә бик ошый. Кайсы бер спектакльләрне әйтеп китәр идем, менә ниндидер спектакльне рәнҗетәсе килми. Аның һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе җанга якын. Халык театрының репертуары бик бай. Башмагым, гармун белән скрипка, моңлы бер җыр, әниләр һәм бәбиләр, Миңлекамал һәм башка спектакльләрне халык кабат-кабат килеп карый. Татар халык театрын бик ошатып йөрим. Репертуарлары артыннан да бик нык күзәтеп торам инде. Үземнең танышларыма, туганнарыма бөтенесенә дә әйтеп, без бөтенебез дә җыелышып киләбез. Безгә бик ошый. Аларның уйнаулары да ошый. Аларның ничек итеп сәхнәләрен оформлять иткәннәре дә миңа бик ошый. Шуның өчен без бу театрны бик яратып йөрибез. Без бик канәгать бу театрдан. Татар мәдәният үзәге артистлары чыгышында халкыбызның бай мираслы, әдәбиятлы булуы белән бергә асылда бик борынгыдан җыр, тапкыр, үткен һәм шук телле, җыр-моңга, тамашага хәвәслеге дә күренә. Бу иҗади эшчәнлектә талантлы режиссер Флора Шәрипова үрнәк булып тора. Ул халкыбызның милли традицияларын заманча яңа эстетик алымнар белән баетып иҗат итә һәм үзенең милли мәдәни вазифасын зур фидакарлык белән башкара. Театр бигрәк тә матур итеп куя Туфан Миңнуллин әсәрләрен, безнең классикларыбызны да. Шуңа күрә Флора Валиевна ул әле элекке үзенең тугры артистлары белән генә шикләнми, һәр елны коллективка талантлы яшьләр өстәлә. Менә бу бигрәк тә сөенечле хәл. Татарлар йолдызлыгы булып торган артистлар бүген дә сәхнә түрендә. Татар халык театры милләтебезне иҗаты белән берләштереп, тарихны, туган телебезне, сәнгатьне саклауда халкыбызга тугрыклы хезмәттә. Быел Татар халык театры Идел-Йорт фестивалендә Гөргөри кияүләре дип аталган музыкаль комедия белән чыгыш ясый һәм зур дәрәҗәле исемгә Гран-прига лаек була.